Тілі өткен һәр жауабы қонатлы сүзге тартым. Шиғырләрінде халық язмышы, халық қойғысы. Әйтсә, бірәгейлі әйтәді бискалы мүдәрис әғілемні замандашлары. Режиссер Туфан Имамеддинов аңа бағышланған шиғри музыкаль спектакль тәқдим етті. Автобиографик премьераны хәбәршібіз Мөршидә Жихан көріп қайтты. Ижад халқы аны әке дип йөртә иде. Әле аннан башка да үзара искә алганда фәлсәфәче, гыйсьянчы, нәни гигант, шүрәле дип атаулары халык шагыйренең кем булганлыгын аңларга ярдәм итә. Аңа бу өстәмә исемнәрне үз итеп шулук каләмдәшләре кушкан. Нәкъ менә үз иткәнгә күрәсең 300-дән артык әгъзасы булган язучылар берлегенең ярты составы диярлек премьера карарга килгән иде. Müderris abi bit ул кеше иҗатына да, үз иҗатына да бик зауык белән якын килә иде. Һәм аның кичәләрендә иң отышлы шигырьләре яңгырый иде. Мин аның менә бер кичәсеннән кайбер юлларны гел кабатлап йөрим. Кабатланачакмы бу кичә, китә алмыйм шуны белмичә дип. Бу кичәдән соң да шушындай берәр матур юл белән исемдә калдырып, кабатлап йөрерлек итеп чыгып китәсе килә. Рифа Рахман хаклы булып чыкты. Галәм әгълам премьерасы шагыйрьнең үзе кебек үк гади дә, фәлсәфи дә. Башта тамашачы шагыйрьнең видео язмасын тыңлады. Бу театр мәңге калачакмы? Бу бүгенге кичә кабатланачакмы? Безнең дәвам шулай яначакмы? Арып, талып, уйга калачакмы? Бу кичә кабатланачакмы? Кабатланачакмы бу кичә? Китә алмыйм шуны белмичә. Әйе, ул кичә кабатланды. Аңа ул вакыт төп түгел 60 яшь тулган иде. Милли мәдәни үзәкнең шыгырым тулы залында мөдәррисиада узды. Үзе таушы бетү сәбәпле сөйләмәсә дә, аның гимн булып яңгырарлык шигырьләрен тамашачы хәйран калып тыңлаган иде. Әлип бана корбан иткән кебек, бутамас төтен җибәреп, мин татармын. Сез уйлыйсыздыр, исем алмаштыру бик җайлы. Тик мин әле булгарымнан башка җылык бүләк иткән Тукайлы. Мин татармын. Безне бүлгәләргә үз дигәнчә һәр шурма ташты. Тик мин әле булгарымнан башка Тамбов бүләк иткән Такташлы. Гомерлек гәүдәм эчендә бергәләнә мәңгелек дип язган мөдәррис әгълам шул елны арабыздан китеп тә барды. Үзе әйтмешли, җырны шикләмәгән вакыт, гомер шикле. 15 елдан соң шигъри музыкаль спектакль белән искә алабыз. Ул сәхнәдә туды, яшәде, яратты һәм мәңгелеккә китеп барды. Аның иҗаты минем өчен тоташ бер фәлсәфә ди Айсылу Мөсәлләмова. Аның шигырьләрен сәхнәдә уку бик авыр, чөнки алар шулкадәр тирән язылган. Аны кабат-кабат укыйсың. Әле сәхнәдә без аны сәхнәләштергән вакытта да без әле кайбер әйберләрне аңлап бетерә алмыйбыз. Ул аны нинди мәгънә белән әйткәнен без әле дә бүген дә аңлап бетерә алмыйбыз. Ул шулкадәр тирән яза торган фәлсәфи язучы. Дөнья ак күбек. Казна эшләрендә эшләми, үзенчә фақат шигырь белән генә яшәгән шагыйрьнең иҗатын сәхнәләштерүгә алынуда җаваплы һәм кыю адым. Күп катлы кеше, аның һәр каты да бер галәм инде. Әмма менә без аның шигырьләренә алып, инде аның мәхәббәт темасы һәм халык темасы турында инде менә аның кичәсен эшләргә тырышкан идек. Спектакльнең режиссеры һәм әдәби мөхәррире Туфан Имамеддинов шагыйрьне кыя итеп күрә. Кыя булса да ул ярата белә, кешеләргә, дөньяга гашыйк. Миңа баккан күзләреңнән үбә синең шашың. Үбә миннән башкаларга булмасын гашык.
Мөдәррис әгълам иҗатын тормышын чагылдырырга тиешле премьераны һәр тамашачы үзенчә кабул итте. Әмма галәм һәм әгълам рифмада гына түгел, мәгънәви яктан да аваздаш икәнлеген Кәрим Тинчурин театры артистлары тагын бер кат исбатлады. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.